Исәнмесез, хөрмәтле Дөнья студиясе әзерләгән тапшырны караучы милләттәшләребез. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров катнаша. Хәерле көн, Данис Фәнисович. Хәерле көн, хөрмәтле кадерле милләттәшләр. Хәерле көн, Гөлнас Фердинандовна. Яңа гына Ташкентта булып кайттыгыз. Анда һәр елны узатырган зур чара. Менә шул чарага үзегез әйтеп тукталып китик әле. Нинди чара булды ул? Кемнәр катнашты? Кая узды? Чынлыкта да, менә безнең инде ничәнче ел рәттән 8 быел елында 8 октябрь көнне Үзбәкстанның башкаласы Ташкентта иң зур залларның берсендә, Ташкентның үзәгендә Туркестон залында 1000 кешелек залда Татарстан көннәре уздырылды. Ул инде безнең һәр елны традицион рәвештә уза. Шуннан да шыгрым тулы халкы җыелган мәҗлестә безнең шушы милләттәшләребезне Татарстан көннәре белән котлар өчен илче үзе бар иде. Шулай ук безнең интернациональ мәдәни үзәктән республика күләмендәге шулай ук шушы чараны төп оештыручылардан берсе буларак безнең андагы татар оешмасы, татар мәдәни үзәге Нәбиуллина Шадхисмат улы җитәкчелегендә. Шулай ук безнең Аксакаллар шурасы рәисе булып анда Гиниятуллин Рим Абдулович җитәкчелегендә һәм әлбәттә инде үзебезнең Үзбәкстанда Татарстан вәкиллеге. Иң вәкиллекләрдән иң беренче буларак менә алар шушы Мәскәүдә ачылды да, чит илләрдән безнең инде шушы менә Үзбәкстанда. Аны бүгенге көндә Рамил Анварович Шакиров җитәкләп килә һәм әлбәттә инде шушы вәкиллекнең хезмәткәрләре Юсупов Нариман шушы менә алар һәм безнең әлбәттә татар оешмасының катнашында һәм оештыруында зур чара узды. Шуннан да бүгенге көндә менә илче дә аерым әйтеп узды. Үзбәкстанда безнең инде әгәр дә Советлар Союзы вакытында карасак, безнең татарлар саны 750 меңгә иде. Вакытында. Бүгенге көндә әгәр дә стат мәгълүматлар буенча караган вакытта 350 меңнәр татарларыбыз яши. Әле дә күп Үзбәкстан татарлары бүгенге көндә дә бик актив үзенең позициясен алып баралар. Менә бу шушы Ташкентта узучы бу чара гына түгел. Ел дәвамында менә шундый ук зур күләмдә, чөнки Үзбәкстанда бүгенге көндә чаралар уздыру бигрәк авторитар режим булуы белән рәхәт һәм дә җиңелеш түгел ул. Бу инде безнең үзебезнең татарыбызның булганлыгы, тырышлыгы турында әйтелә. Һәм милләткә хөрмәт дигән сүз дә бит әле. Һәм әлбәттә менә мин әйтә башладым, илче аерым безнең Үзбәкстанда яшәүче халыклар арасында татарлар аерым урын тота дип әйткән сүзләре һәм шушы чарага килүе, котлавы, үзе белән бөтен шушы административ структурага кагылышы булган кешеләрне алып килүе, бу инде менә үзебезнең халкыбызның, милләттәшләребезнең никадәр анда төп рольне уйнаулары һәм никадәр дәрәҗәдә үзләренең сокландыра торган дәрәҗәдә чараларын уздыру турында әйтеп бара. Шул сүз. Данис Фәнисович, менә бездә бит инде кунак ашы, кара каршы дигән әйтем бар халыкта. Менә сез барып кайттыгыз һәм инде үзебез Казанда Үзбәкстаннан килүче татарларны каршы алырга әзерләнәбез. Кайчан, нинди чарага әзерләнәбез без? Дөрес әйтәсез, баштан хәтле менә шушы кереш сүз буларак әйтеп узыйм әле. Татарстан мәдәният көннәре булгачтан Татар конгрессы да шушы республика күләменнән котлауны алып барганда үзе белән Ташкентта узучы чарага бүләктә алып барды. Ул Татарстанның халык артисты Фердинанд Фәтхи һәм Татарстанның атказанган артист Гөлшат Имамиева. Һәм менә инде 3нче елларны катнашкан вакытта Ринат Зинович Закиров Бөтен татар конгрессының рәисе үзе катнашкан иде. Һәм шунда бик тә гаҗәпләнеп, сокланып, шундый нәтиҗәгә фикергә килде. Анда безнең бүгенге көндә шактый татар артистлары, үзешчән артистлар гына түгел, Татарстанның мәдәният хезмәткәрләре, атказанган артистлары, исемнәре булган, исемле булган артистларыбыз шактый күп. Алар үзләре дә бик талантлы, сәләтле халкыбыз, анда җырга, моңга бик бай халкыбыз яши. Шуңа күрә менә быел Алла бирсә 18 октябрьдән 25 октябрьгә хәтле менә шушы бер атна дәвамында шушы артистлар 20-га якын артистыбыз 14 кеше артистлардан һәм әлбәттә оештыручылар белән бергә Татарстанның районнары һәм шәһәрләрендә, шәһәре дигәндә безнең башкалабызда 21 октябрьдә барыгыбызны да чакырып калабыз кичке сәгать 6-да Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт комедия театрында зур тамаша алар катнашында була.
Шулай ук без аларны һәрбер милләттәшебезне алып килгәч, Казан буенча сәяхәт күрсәтәбез, Болгарга алып барабыз һәм Арча муниципаль районында шулай ук мәдәният йортында аларның концертларын оештырабыз һәм Әтнә муниципаль районында шулай ук театр бинасында, үзәк залларның берсендә тамаша кылдырабыз һәм алар шулай ук әле Үзбәкстан татарлары булгачтын һәрвакыт милләтара татулыкны, дуслыкны саклаучы милләттәшләребез буларак, хәтта үзбәкләр өчен дә халыклар дуслыгы йортында да концерт тамаша кылачаклар. Шуңа күрә барыгызны да көтеп калабыз. Кемнәрнең язмышы Үзбәкстан белән бәйле, бик күп халык күченеп кайтты һәм бүгенге көндә дә ул программабыз эшләп килә. Шуңа барыгызны да шушы чарага көтеп калабыз. Данис Фәнисович, инде менә шундый дәрәҗәле кунакларыбыз килә икән, алар бит инде Казан белән, Татарстан белән дә танышачаклар. Экскурсиялар булачактыр бит. Әлбәттә, Казан буйлап сәяхәт, менә мин инде әйтеп уздым, Болгар буенча сәяхәт һәм әлбәттә безнең төп музейларның булган Казан милли мәдәният үзәгендә урнашкан Казанның 1000 еллык музеенда сәяхәт һәм инде шушы алабызча сәяхәтнең Арчада безнең Кырлай комплексында, ул хәзер бүгенге көндә музей гына түгел, ул тулысы бер комплекс, бөек шагыйребезгә багышланган һәм шулай ук Әтнәдә Сибгат Хәким музеенда шулай ук без аларны алып барабыз. Инде бөтен шушы нәтиҗәне ясап, тантаналы чара буларак без аларны тантаналы ашка чакырабыз. Ул да булса Казан милли мәдәният үзәгендә. Алла бирсә бергәләшеп, Үзбәкстаннан килгән татарларыбыз белән аралашып, бер атна фикерләшеп яшисе көннәр алда әле. Дөрес әйтәсез, тарихи бер вакыйга булып истә Алла калырлык бирсә, булсын. шулай булсын. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, мәгълүматыгыз өчен. Эшегездә уңышлар. Рәхмәт сезгә. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров катнашты. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.